Сәлем дуслар, бүген Бәллүр Каләм журналистлар бәйгесенә йомғақ ясалачак. Ул инде 24-нче тапкыр уздырыла. Хәзерге мизгелләрдә безнең артта төрле масса күләм мәгълүмат чаралары үзләренең радио, телевидение, газета, журналларын тәкъдим итә һәм шулай ук тамак ялгап алырга да мөмкин анда. Барысы да сезнең өчен генә, хөрмәтле кунаклар. Рәхим итегез безнең урамга. Siz işleysiniz burada. Sizge ısı түгелме? Biz kızıdabız. Isı kokmayı mı? Hazır яңа методика кызынының искилектә калды хәзер. Ябыгының. Монда хайраңына майлар да ягыладыр әлеме? Монда күп әле. Ничек соң? Ошыймы бүгенге бәйрәм сезгә? Ошый, креатив, икенче төрле, мондайны күргән юк иде әле. Ә сезнең Эшләр дә булса. Я да бик ошый. Салкынрак Сезнең балаларыгыз каясын? Балалар. Балалар әбиләрендә калды. Юк, үзегезнең балалар түгел, ә менә кунак Хәзер балалар. киләләр безнең балалар. Гел үзегезнең балаларны уйлап торасызмы? Без бит балалар Редакциясы. Редакциясы. Нинди редакциядә эшлисез әле сез? Салават күпер Сабантуй. Салават күпере, Сабантуй, Ялкын, дуслык. Бәйрәм белән! Сәлам! Хәзер бийсе. Бийсе? Сенің орта қой, әйдәті келе. Сеңә дә әйтәле. Сеңә дә әйтәле. Siz каян килдегез әле? Біз Татар радиосына. Точно. Татар радиосы хезмәткәрләр. Татар радиосы 125 Тегесе рубеслығы. китап. Яушы кайын шүттер қорсана. Ялкын журналы безнең 97 яшьлеген билгеләп узды бүген. Бик тиздән инде бер гасыр гомерен бәйрәм итәчәк. Инде бик күп буын балалар, яшүсмерләр шушы журналда тәрбияләнеп үстеләр. Һәм бүген дә Ялкын журналы үзенең әлеге эшен дәвам итә. Бер ел элек без Татмедиа Junior дигән проект башлап җибәрдек. Әлеге проектны Ялкын журналы гына түгел, шулай ук Идел, Салават күпере, Сабантуй журналы белән бергә тормышка ашырабыз. Барлыгы шушы бер ел эчендә 30дан артык YouTube'да каналлар барлыкка килде. Һәм шушы каналларда бер ел дәвамында 100дән артык төрле проектлар дөнья күрде, төрле видео проектлар инде бу. Һәм безнең көндә диярлек бер яңа татарча видео чыгып килә. Һәм әлбәттә инде безнең максатыбыз татар телен үстерү, татар телен аеруча менә яшүсмерләр, балалар арасында җәелдерү. Yes, Татмедиа Junior. Рәхим барымызда дуслар, бергә Тамак та ялгап алырга була дигәни, менә без килеп җиттек Кыстыбыйлар торган ноктага. Сезнең белән исемегез ничек әле? Как вас зовут? Меня зовут Сулайман. Ага, Сулайман, менә әйтегез әле. Ничә Кыстыбый саттыгыз бүген? 30 штук. Ә морслар күпме сатылды? Тоже 30 штук. Комбо набор. Санап бардыгыз инде. Әйе. Ай-ай. Ә күпме акча эшләдегез бүген? 5-6 тысяч примерно. Кая куясыз ул акчаны? Куда денете эти деньги? Касс? Ярый, яхшы. Ошыймы сезгә Кыстыбыйда эшләү? Әйе, тамле. Татарча нинди сүзләр беләсез тагын? Состав. Какие слова знаете на татарском? Әйе, юк, моторым, кояж. Ә сез татармы? Ну, 50 на 50. Яхшы. Ә мин 50 на 50 түгел, мин 100%. Татар. Короче, Шаян ТВ белән бул телне саклау менә безнең юл. Шулай Инстаграмга язылыгыз. Шулай ук ТикТокка. Мин. Дустымны шу. Шевали мәле ул?
Şayan işte ol. Dostunun ismini unut indi. Ey Allah. Digində türlü massukulə məlumat çaraları özlərini təqdim etsə, bizim ortamızda hazırki vaqtda bəllur qaləm tapşırığa əzirlik var. Əligi bəyginin ümumi priz fondu 700 min so'mni tashkil etadi.